Бу көннәрдә җирлегебездә үзгәрүчән һава торышы күзәтелә. Узган атна елларда бу атна башында да җилнең тизлеге секундына 15-20 метр тәшкил итте. Халык коры көннәрдә чүп яндырырга кереште. Бу бик куркыныч. Районда коры үлән янып китү очраклары теркәлеп тора. Аның соңгысы Мәләтамак авылында булды. Ихатасында чүп яндырган бер райондашыбызның Коралты курасында әздән генә фаҗига булмый калды. Исәптәсем килә, безнең хәзерге вакытта күреп торасыз, һава торышы кояшлы, җылыта, коры үләннәр барлыкка килде, карлар эреде, шуңа күп кенә чүпләр һәм коры үләннәр ачыла. 10 апрельдән 17 майга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Бу вакыт аралыгында үлән чүп яндыру катгый тыела. Таләпләрне үтәмәгән өчен штраф күләме саллы, сак булыгыз. Сорарым үләннәргә, чүпләргә ут төртмәскә. Беренчедән бу инде янгын куркынычлыгы белән янаса. Икенчедән бу инде җирнең гумусын боза. Яңадан үләннәргә үсәргә бик авыр булачак. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.